Чираттагы котлау хатыбыз Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә юллана. Бүген үзенең юбилейлы туган көнен, 30 яшьлек юбилеен Яңа Зимница авылында туып үскән егет Гущин Руслан Сергеевич каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме яшьлек таңында килгән юбилее белән яраткан хатыны Наталья, кечкенә кояш чыгы улы Тамерлан, абысы Ирек, апасы Таңсылу, абысы Валентин, энесе Илнур гаиләләре белән ихластан котлыйлар. Җаным, бәгырем, кояш нурым. Язгы кояш нурларына күмелеп килгән юбилей бәйрәмен котлы булсын. Синең белән бергә пар канатлар булып, тормыш сукмагыннан атлавыма мин бик шатмын. Танышуыбызның беренче көннәреннән үк мин тормышымны чын мәгънәсендә бәхетле итә алучы кеше нәкъ син икәнлеген аңладым. Безнең гаилә корабызга инде 8 ел. Шул вакыт эчендә мин сине сайлавыма бер генә тапкыр да үкенгәнем булмады. Син иң саф, иң ачык күңелле, мәхәббәтле, аңлый белүче, кайгыртучан ир һәм бик яхшы, ягымлы әти. Мин һәр вакытта да әтиәниңә шундый искиткеч яхшы, игелекле кеше, тугры дус, ышанычлы ир, җылы күңелле әти тәрбияләп үстергәннәренә рәхмәт укып яшим. Син булмасаң, сөеклем дип мин кемгә дәшәр идем? Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем чиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Мәрхәмәтле булган язмыш бергә бәйләгән елларны. Аннан әти, әни иткән үстерәбез улыбызны. Бүгенге көн бүләк итсен сиңа күңелләрдән җылы нурларны. Озын гомер, саулык бирсен Ходай, насыйп итсен имин елларны. Әткәем, сөеклем, котлы булсын туган көннәрең, юлларыңа гөлләр сибелсен. Назлап искән яз җилләре сиңа бәхет, шатлык кына китерсен. Яраткан энебез, без ишле гаиләдә бергә тату булып, матур балачак үткәрдек. Тик язмыш дигәннәре төрлебезне төрле якка сипте. Кызганыч, хәзер инде туган йортыбызга да бергәләшеп җыелыр өчен әти, әни дә юк. Тик еракларда яшәсәк тә, без шулай ук сине нык яратабыз, гел сагынып яшибез. Бел, тормышта авырлыкларыңны да, шатлыкларыңны да бүлешер өчен без бар. Бишәү идек әнкәйнең без киң җылы кочагында. Бу гомернең нинди икән аерылдык чагында. Кайтасы бер балачакка, барыбызны кычасы, әнинең дә тавышларын бер ишетеп аласы. Каз үләннәре өстендә ислы аякта аунысы, бигрәк килә җыелышып туганнарым аласы. Котлыйбыз Руслан без сине 30 яшьлегең белән. Телибез тигез мәхәббәт, сөекле хатының белән. Кадерле юбиляр, киләчәктә дә хатының Наташа белән тәүге хисләреңне тапламыйча, берегез өчен берегез җан атып, хөрмәт итеп яшәргә, тигез мәхәббәттә туган сөекле балагыз Тамерланчикның чын кеше булып үсүенә ышанып, гомер итәргә язсын иде. Ә хәзер якыннарыгызның музыкаль бүләген рәхим итеп тыңлагыз.